Это блоки. Четвертый блок верхний этаж, четвертый блок нижний этаж полностью. Мой блок находится дальше, в пятом блоке. В каждом блоке есть кухня. Моя комната, пятый блок, пятая комната. Кондиционер, постель, шкафы полностью для студента. Они уже закрыты моими вещами. Плюс, я хотел вам показать еще главное место. Вы видите? Все, я же говорил уже, все удобство, комфорт. Как вы видите, здесь также комната, кухня рассчитана минимум на 10 человек. То есть в одном блоке проживает 10 человек, 10 комнат. Два блока 20 человек. То есть если здесь 10 блоков, минимум 200 человек здесь должно точно обучаться. Но столько пока у нас нету, но с каждым днем все будет больше и больше. И все это магистры, которые заканчивали все нынешние известные российские исламские университеты, которые находятся у нас в России. Поступил в 2011 году в Уфимский Российский исламский университет города Уфы. Закончил его в этом году, получается. И по направлению моего университета, а именно по рекомендации шейха ислама Талгата Таджуддина, поступил сюда. Получается, прошел отбор, и вместе еще с 5 выпускниками мы здесь учимся уже. С 8 до 5 часов вечера. Суббота, воскресенье у нас выходные. Мы здесь находимся. Исключение бывает, когда, например, кому-то надо куда-то выехать. Я был в Иордании, обучался языковой практике, получается. И если сравнить с тамошними университетами, ихними общагами, это вообще небо и земля. Потому что даже они, приезжая сюда, наши шейхи, они говорят то, что вам здесь построено, студенту надо просто 24 часа просто учиться за книгой сидеть, больше ничего не нужно. Потому что мы здесь вообще ничем не обременены, вообще ничем. Только наша задача просто учиться. И раз Всевышний нам дал такое благо, мы должны им воспользоваться. У нас направил с Уфы наш шейх Талгат Таджуддин. Учились в Российском исламском университете в Уфе. В этой академии абсолютно все бесплатно, все за счет государства. Трехразовое питание, плюс еще полдник дают. То есть даже больше, чем нужно. О таком можно только мечтать. Огромные средства выделяются, то есть Республика Татарстан. Чувствуется поддержка государства. Кым арабша сөйләшә, кым русча, кым татарша сөйләшә инде. Кым ничек белә. Күп русча сөйләшәләр. То есть кайда мин туган ягында инде. Татарша бик белмәйм. Хәзер өйрәнәмез генә татарша да, арабша да, русча да. То есть bütün тилләр кирәк инде ул, bütün чтобы шушы динне матур итеп кешеләргә күрсәтергә. Әйе, чит ил керәләр, шейхлар керәләр, Абдуразак Сагъди керә. Академия инде менә бер ай дәвамында эшләп килә, шуңа күрә дә инде зур уңышлар белән мактанып иртәрәк. Ләкин безнең 68 укытучы алдык, шәкерт алдык быел. Шуларның 15-е доктор, бер Казанда, бер Төркия. Безнең 3 чит илдән килгән остазыбыз укыта, һәм шулай инде Россиядән галимнәр. Хәзер менә октябрьдә безнең Петровскка киләчәк, инде Петербургтан, нар Петербургтан шулай ук башка галимнәр киләчәк. Ягъни без чит илдән инде дин галимнәрен чакырабыз, һәм шул вакытта безнең өчен бик мөһим Россиядә эшләгән менә дин галимнәре, исламият дөресрәк исламият галимнәре килеп, алар үзләренең билимнәре белән уртаклашачаклар. Дәресләр инде гарәпчә менә бара һәм рус телендә бара. Чөнки безнең биредә 10-га якын Дагестаннан килгән шәкертләребез бар. Без инде Болгар академиясын федераль проект дип игълан иттек, һәм шуңа күрә дә инде безнең биредә әлбәттә татарларны гына укыту юк. Ул мәсьәлә инде күптән күтәрәләр, ни өчен татар теле юк дип. Без инде ул хакта мин тагын бер мәртәбә ассызыклап әйтәм, бу магистр һәм доктор программалары татар теле Болгар академиясында бүген ул фәнни тел буларак, теге кухнядагы хәлләрең ничек дип сөйләү теле түгел, фәнни тел. Фәнни тел деген нәрсә дигән сүз ул? Татар телендәге чыганакларны укып, алар буенча диссертация язу теле булырга тиеш. Андый шәкертләребез бар, Аллаһка шөкер, 68 безнең шәкертләр арасыннан аның яртысы диярлек һичшиксез менә безнең мирасыбыз буенча диссертация язачаклар.
Ну, галимнәргә әлбәттә кытлык бар. Чөнки ислам өлкәсендә галимнәр Россиядә алар былай да санаулы. Хәтта менә дөньяви өлкәдә, исламият өлкәсендә дә зур галимнәрне без бармак белән генә саный алабыз. Бәлки алар уннан да артмый торгандыр. Шуңа күрә ул кытлык бар. Аннары бит чит илдән инде галимнәрне чакыру, зур галимнәрне. Ул да проблема, чөнки аларның инде берничә елга алдан планнар төзелеп куелган, үзләре университетларда укыталар. Әмма ләкин менә без әле план буенча иншалла барабыз, алга таба да барабыз дип уйлыйм. Абруйлы галимнәр, Прозоров, мәсәлән, Наумкин, Петровский, шундый билгеле шәхесләр. Һәм инде алар минем белгәнемчә Рафик Мөхәммәтшевичка ризалык бирделәр һәм андый галимнәр белән дә академия шәкертләре элемтәдә булып әзне ширканчы калсалар, бу бик яхшы башлангыч булыр иде. Дин мәсьәләсенә килгәндә, чыннан да галимнәр каян барлыкка килсен, безнең бит әле менә бу академия шул галимнәрне булдыру өчен ачалар да инде. Мәрҗәниләрне алыйк, Курсави, Риза Фахриддин, ни өчен алар шундый уникаль бер феномен булдылар, илаһият фикере татарларда дип әйтәбез. Чөнки алар шул дини традициядан үсеп чыккан, ләкин Россия шартларында. Нәрсә бар шул бар инде, аннары бит күп кеше әле көтеп тора, нәрсә булып бетәр дип. Сезнең кебек үк сорау бирә. Чөнки без әле бер кашан эшләнмәгән эш башлыйбыз. Кем тагын ректор булырга мөмкин иде, аны күз алдына да китереп булмый. Андый башка шәхес юк бездә, универсаль шәхес. Рафик Мөхәммәтшевич шундый универсаль шәхес. Һәм инде әгәр дә батырчылыгы җиткән икән, җаваплык белән алынган икән, без беләбез, ул бик теләп алынмады бу вазифага. Чөнки белә проблема нинди икәнен. Мин инде монда май аенда да булган идем, күреп киттем. Хәзер дә менә бик өмет итәм, безнең үзебезнең галимнәр үсеп чыгар дип. Чөнки сер түгел бит инде, безнең горып гадәтләрне кырыйга куйдылар. Тегесе дөрес түгел, монсы дөрес түгел дип. Рәхмәт шушы башлангыч бирүче, белем бирүче безнең менә шунда җыелган абыстайларыбыз, имамнарыбыз, алар тотынып тордылар горып гадәтләрнең ислам дине белән бәйләнгән булуын ассызыклап тырыштылар шушы юнәлештә эшләргә. Һәм инде хәзер өмет итәбез, менә бу академияларда үзебезнең олы галимнәребез үсеп чыгар дип. Şartlar gerek mi şagirdler için? Hiç şeksiz gerek. Çünkü şartlar bilesizmi nişik kine bulmasın kişi maturlıkını, şistalıkını, puhtalıkının mühimliğini kurup terbiyelenirge tiyir. Biz koyda da bulsa abzarda okutup zor galim ezirliği olmayız.